TMTV. Сәлем дуслар, эфирда яшьлек тавышы һәм мин Гөлназ Асаева. Үз илебезне яратсак та, сәяхәткә барып, дөньяны икенче якларын гизү үзе бер рәхәтлек китерә. Җырчыларыбызның да чит илләргә барып ял итеп кайтудан баш тартмыйлар. Ләкин шулай да хыялда булган илләр бик күп. Әйдәгез җырчыларыбызның хыялларын ачыклап китик. Безнең кагыйдәләрне хәтерләсәгез, тапшыру саен без бер йолдызыбыз белән хушлашабыз. Бу атнада да без кагыйдәләребезгә буйсынабыз. Кемне озатабыз икән? Әйдәгез ачыклап китик. Сездә килгән бәйрәмегә, без дә килдек бәйрәмегә. Әйдәгез бергә бәйрәм итәргә. Әйдәгез бергә бәйрәм итәргә. Берәү икәү өчәү дүртәү барсы да безнекеләр. Урынлы булыр бүгенгә мәзәк уен көлкәләр. Эх, мажырлашыйк әле, эх, мабиешик әле. Рәхәтләнеп, эх, бер көлешик әле. Рәхәтләнеп, эх, бер көлешик әле. Ялындырмыйбыз әле, туктап тормыйбыз әле. Ут чыгарып бибездә мажырлыйбыз әле. Ут чыгарып бибездә мажырлыйбыз әле. Ялындырмыйбыз әле. Әйдәгез әле. Уйнык бик күңел ачык, күңелнең шундый мәле. Уйнык бик күңел ачык, күңелнең шундый мәле. Кыдаша кыдагый, күршек белән дус туган. Ят дигәннәр югарыда, иң якыннар җыелган. Ят дигәннәр югарыда, иң якыннар җыелган. Монда булган, монда калсын, булмасын гаеп итер. Сез безне кабул итегез, ничек бар шулай килер. Эх, мажырлашыйк әле, эх, мабиешик әле. Рәхәтләнеп, эх, бер көлешик әле. Рәхәтләнеп, эх, бер көлешик әле. Ялындырмыйбыз әле, туктап тормыйбыз әле. Ут чыгарып бибездә мажырлыйбыз әле. Ут чыгарып бибездә мажырлыйбыз әле. Атнабызның премьерасына да вакыт килеп җитте. Әйдәгез карыйбыз. Нигә син сөеклем үзгәрдең? Ышкыннар ситмиләр күзләрең. Син диеп үзелә үзәгем. Ярату хакына түзәмен. Сөеклем син генә куярдың. Күңелдә сагышулар балатын. Читләшеп араны салаттың. Оныттың син мине, оныттың. Оныттың син мине, оныттың. Юлларны томаннар каплады. Эзләдем мин сине, тапмадым. Югалту ачысын кичереп. Тик сине юк санаган чакларым. Сөеклем син генә куярдың. Күңелдә сагышулар балатын. Читләшеп араны салаттың. Оныттың син мине, оныттың. Оныттың син мине, оныттың. Шиңеде ул терелмәссең инде. Мәхәббәт гүлен син кырыттың. Әлләсең башкага юлыктың. Оныттың син мине, оныттың. Сөеклем син генә куярдың. Күңелдә сагышулар балатын. Читләшеп
Мөгаен әле белмәгән, ишетмәгән кешеләр бардыр. Татар җырына 20 ел бергә фестивальнең оештыручылар һәр кемнең йөрәк түренә үтеп керерлек искиткеч шоу әзерли. Дулкынландыргыч мизгелләр һәм бик күп сюрпризлар вәгъдә ителә. 21 декабрь Пирамида концертлар залында бары тик сез һәм бары сез яраткан җырлар. Все, Чре, Бунга Сунгуса, Буржуйка Продакшн представляет. Annem, sen meni. Qizim, menim ishim bor. Bar o'ynab tur, yami? Bor. Alo, Әйе, qachon qaytasan? hozir qaytam. Qo'yshan. Qaytam. Sen bit benim quyoshim, shashakli go'zal yozim, kunda bo'lak yetasin yuragingning bori nozim. Yıldızlar ko'p jirida bir sen mahabbatim dengiziga teng turmushimning bor mag'nasi suyam seni anikasi. Düşümdəgi xəyalim sen, şəyimdəgi şekerim sen, Xuday bergan altın balık günləşsinlər bütün xalq. Yıldızlar ko'p jirida bir sen mahabbatim dengizga teng turmushimning bor mag'nasi suyam seni anikasi. Senin bilen dar yollar ki sandık aşka davuşun ting her bir sözün bir yudum bal menge minin yanımda kal. Yıldızlar ko'p jirida bir sen mahabbatim dengizga teng turmushimning bor mag'nasi suyam seni anikasi. Jirida bir sen mahabbatim dengizga teng turmushimning bor mag'nasi suyam seni anikasi. Дуслар, кемнәр әле безнең социаль шелтәләренә язылмады, тизрәк кирип язылыгыз. Тат Муз-ТВ каналы сезнең белән дуслашырга тели. Instagram шелтәләрендә безне Team TV онлайн исеме буенча кирип таба аласыз. Шулай да контакт шелтәләрендә һәм YouTube каналында безне карарга мөмкин.
Süydüm senin köngülünü Şiksiz kengligine deryanam Köşkeydinden kem yüreğine Sıygan büyüklüğü dünyanam Köşkeydinden kem yüreğine Sıygan büyüklüğü dünyanam Tormoşma turlığın gürer üçün Hammer bölek gitken uğmina Hammer bölek gitken uğmina Альбина Кармышева ишетәсеңме җыры белән бүген яңа үрләрне яулый. Шулай да Германия белән Финляндия якларына барып кайтыр идем ди җырчы кызыбыз. Бирегә үзен дә чакырып клибын да карап үтик. Кемдер таба, кемдер югалта, синеке булган, ул сиңа кайта. Езгән чакта, тормыш елгасында, ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма, ычкындырма бәхетеңне. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма, ычкындырма бәхетеңне. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Миллион сүзләр дә аз бит Аңлатырга минем хәләтне. Ничек әйтим, ничек белдертим, сулышыма синең кирәкне. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма, ычкындырма бәхетеңне. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма, ычкындырма бәхетеңне. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Кемдер таба, кемдер югалта, синеке булган, ул сиңа кайта. Езгән чакта, тормыш елгасында, ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма, ычкындырма бәхетеңне. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне.
ишетәсеңме, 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 син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Әмінә киләсе җырчыбыз Австралия якларына барырга хыяллана. Әйе, сүз Зарина Асылкаева турында. Андагы горыф гадәт һәм халкының үзенчәлекләрен өйрәнәсем килә дип белдерде. Алай булса барырсың, Зарина. Әлегә безнең арада калып, җырыңны бүләк итеп кит. Назлы язның матур бер көнендә кинәт кенә килдең каршыма. Күз карашың синең шул мизгелдә йөрәгемдә яндырды утлар. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Өч көн ялгыш булмагандыр бит, көннәр генә аңлатыр икән миңа. Көн синең сурәтең эзлимен, сулар һава кебек син кирәк. Үзәгемә үтте күз карашың, кил бәгърем бул миңа кәрәк. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда Өч көн ялгыш булмагандыр бит, кемнәр генә аңлатыр икән миңа. Бары берничә генә көн үтмәсә, мин сине эзләп табармын, бел шуны. Бер күрешү мизгеле йөрәгемә сөю барлыгына бирде ышаныч. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Өч көн ялгыш булмагандыр бит, кемнәр генә аңлатыр икән миңа. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Өч көн ялгыш булмагандыр бит, кемнәр генә аңлатыр икән миңа. Арабызда булган Өч көн ялгыш булмагандыр бит. Дуслар, кемнәр әле белмәй, җырчыларыбыз өчен TMTV каналын рәсми сайтында тавыш бирергә мөмкин. Җырчыларыбыз һәм без сезнең гадел бәяне көтәбез.
şişme ağa Tavasından jırlap ağa Gümüş şişmeler Şişme jırın tınlap alayım Suların güllerge salayım Güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Şildir şildir şişme ağa Tavasından şişme ağa Tavasından jırlap ağa Gümüş şişmeler Şişme jırın tınlap alayım Suların güllerge salayım Güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Düşsem elle kaylardan Benim yar yüreğim bulmadı indi Su üstünde yatkan taşlarday Şildir şildir şişme ağa Davasından şişme ağa Davasından jırlap ağa Gümüş şişmeler Şişme jırın tınlap alayım Suların güllerge salayım Güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Şildir şildir şişme ağa Davasından şişme ağa Davasından jırlap ağa Gümüş şişmeler Şişme jırın tınlap alayım Suların güllerge salayım Güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Şildir şişme ağa Şildir şildir şişme ağa Davasından şişme ağa Davasından jırlap ağa Gümüş şişmeler Şişme jırın tınlap alayım Suların güllerge salayım Güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Şildir şildir şişme ağa Davasından şişme ağa Davasından jırlap ağa Gümüş şişmeler Şişme jırın tınlap alayım Suların güllerge salayım Güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Розали Италия илінің Сицилия, Флоренция, Венеция шәһәрләренә барырга хыяллана икән. Гомумән, бу минем кечкенә чактан килә торган хыялларымның берсе дип белдерде. Бүген ул йөрәгендә бер урын бир дип җырлый. Әйдәгез клибына да күз салыйк.
boş bulsa iki yazmış birge basın takdir bizge boşkanşa Gönlümün bir uğrun bir ömer Kırşak şayip kırşalı kirkimsi tanınarım Сагыш күзләреңдә дип җырлаучы кызыбыз Айгөл Мөхиддинова Париж якларына сәяхәт планлаштыра икән. Ә без ни бары сиңа уңышлар теләп, сәяхәтеңнең иң ләззәтлесен теләп клибыңа күчәбез. Geçtim inne Çıktım yüzü bakı diyarına Kullarımına sızıp bir gelirim Şu yaralarda kıken yarıma Sağış kullerinde olsun bir şuma Ulğınlarla koşulup gitsin yara Yaşauzu bizge anlada Barından da güçlü bulup kalır Yürek var bir yürek yarada Sağış kullerinde olsun bir şuma Bulutlarla koşulup gitsin yara
Киләсе җырчыбыз Дубай якларына барырга хыяллана. Ял итәргә генә түгел, яшәргә дә калырга тели икән. Әйдәгез, җырчының үзе белән дә танышыйк. Достар, алга таба дәвам итәбез. Бик тә кызыклы, бик тә уйландыра торган бер хәбәребез килеп ирешкән. Мондыйрак ул, тормыш шундый, мәхәббәт төрлечә була. Кемдер бәхетле, кемдер югалып кала. Менә нәкъ әлеге сүзләрне бергәләшеп ачыклыйк әле. Сез ничек дип уйлыйсыз? Шулпан Әхмәтҗанова Прага якларына булганы булса да, янәдән шунда барыр иде. Андагы искиткеч табигать, матур-матур биналар, ул кабатланмас хисләр, кешеләр гомумән рухи халәтләре һәм темпераментлары белән Россия кешеләреннән аерылып тора дип саныйм. Экраннарыбызда Шулпан үзе. Sandım şatlığımdan uçraşuğa yanlarına aşkındım küttüm sargıp bittim niye sana seni kilmedin seni şunday ağdakşı dip bilmedim min bilmedim küttüm sargıp bittim niye sana seni kilmedin seni şunday ağdakşı dip bilmedim min bilmedim
көңіллерге сүзлеріңні уйнап түгіл тирек уйлап сөйлерге не шашсаң шуны жайарсаң деп халық біліп әйті сенің кебек алдақшылар ялғыз қалалар хатта Шит илләрдә, ерак җирләрдә булып дөнья гизү, сәяхәт итү әйбәт әлбәттә. Ләкин үзебезнең Рәсәй иленнән дә әйбәтрәге юк тормаган. Һәр кеше туган җирендә, туган тамырлары янында булу әйбәт дуслар. Шуның белән яшьлек тавышы ахырына якынлашты. Сезнең белән мин Гөлназ Асаева бүгенгә сау булышам. Исән сау булыгыз.